Хәйерле иртә Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясендә Идел Кыямов. Безнең бүгенге чыгарылышта. Кешеләр сәламәтлеге сагында хастаханәләрдә табиблар ковид йогышына каршы ничек көрәшә? Тукай мирасына мәдхия язучы Марат Амирхановның тарихи әсәрләре халык күңелендә үз урынын алды. Мәгърифәт йолдызлыгы тарихи шәхесләрне барлый халыкара фәнни конференция йомгаклары. Татарстанда 2021 елда мәгариф өлкәсендә ил күләм проектларны гамәлгә ашыруга 628 миллион сумнан артык акча тотыла. 202 миллион сумы республика бюджетыннан бирелә. Мәгариф ил күләм проектының заманча мәктәп, цифрлы белем бирү мөхите һәм һәр баланың уңышы проектлары гамәлгә ашарга тиеш. Казандагы Салават күпере комплексында 1224 балага исәпләнгән мәктәп төзелә. Мөслим, Саба районнарындагы мәктәпләрдә спорт заллары ремонтлана. Ил күләм проекты буенча быел Татарстанның авыл мәктәпләрендә үсеш ноктасы дигән 114 үзәк оештыру. Казанның 98-нче мәктәбе базасында Кванториум балалар технопаркын ачу. 2 коррекция мәктәбенең матди техник базасын яхшырту, шулай ук 26 белем бирү оешмасында компьютер һәм тәкъдир итү җиһазларын яңарту күздә тотыла. Экология ил күләм проекты ярдәмендә республикага урман янгыннарын сүндерү техникасы сатып алынды. Урман хуҗалыгы министры транспорт ачкычларын урман хуҗалыклары җитәкчеләренә тапшырды. 15 апрельдә республикада янгын куркынычсызлыгы сезоны игълан ителде. Яңа техника урман янгыннарын станцияләренә янгыннардан саклауның нәтиҗәлелеген арттырырга, контрольны көчәйтергә булыша. 18 төр техника арасында УАЗ автомобиле базасындагы кече урман патруле, универсаль урман янгыннары комплекслары бар. Урманчылар шулай ук һава, күчмә мотопомпалар, метеостанциялар һәм башка җиһазлар алды. Ел дәвамында урман хуҗалыгы министрлыгына караган учреждениеләргә тагын 10 янгын сүндерү автоцистернасы, 13 урман утырту һәм 11 урман сабаны, 15 урман культиваторы һәм башка янгынга каршы җайланмалар сатып алыначак. Класс опасный, пожароопасный, не будем без наблюдать безнең пожароопасный класс дип аталайын ул безнең профессиональный телдә. 4-нчегә, 5-нчегә менә башласа, без инде особо противопожарный режим кертәбез. Шуннан да инде урманга кирегә ярамый дигән була инде сүз. Ә хәзер эфирда парламент хәбәрләре, алар белән сезне минем коллегам Гөлнас Ибраһимова таныштыра. Эфирда парламент хәбәрләренең чираттагы чыгарылышы, студиядә Гөлнас Ибраһимова. Исәнмесез? Иртәгә 21 апрельдә Россия президенты Владимир Путин федераль җыенга еллык юллама белән мөрәҗәгать итәчәк. Президент узган ел нәтиҗәләренә йомгак ясап, социаль ярдәм итү, сәнәгатькә булышу чараларын билгеләр дип көтелә. Ә Дәүләт Думасына Татарстаннан сайланган депутатлар юлламадан нәрсәләр өмет итә? Послание президента Федеральному собранию – это конституционное полномочия президента, где он отражает основные стратегические этапы видения развития нашей страны. В этом послании будут направления, связанные с социальной поддержкой наших граждан. Мы говорим, что у нас за чертой бедности находится немалое количество наших граждан. Нам бы хотелось, что при помощи государственной поддержки, федеральной поддержки мы обратили внимание на это. В первую очередь меня волнует, и я хотел бы услышать о развитии производства, промышленного производства в первую очередь. И хотел бы услышать о конкретных мерах в сфере охраны окружающей среды и в целом экологии. Җомга көнне 23 апрельдә Татарстан Дәүләт Советының 21 утырышында хөкүмәт хисабы тыңланачак. Президиум утырышында шундый карарга киленде.
Парламентарийлар 19 мәсьәләне карарга планлаштыра. Шуларның 9-ы республика, 3-се федераль закон проектлары. Башкарма хакимият органнары эшчәнлеге нәтиҗәләре турындагы хисап парламентка Татарстан президенты тарафыннан кертелгән иде. Ул Дәүләт советына 8 апрельдә керде. Барлык комитетларда да фикер алышынды. Депутатлар 40-тан артык сорау тәкъдим итте. Аларның күбесе республикада яшәүчеләрнең мөрәҗәгатьләре. Депутатлар һәм гражданнар җыеннарында күтәрелгән проблемалар белән бәйле. Безнең төп бурыч халыкның ихтыяҗларын мөмкин кадәр югары дәрәҗәдә тормышка ашыру дип билгеләп үтте Фәрит Мөхәммәтшин. Идел буе төбәкләре закон чыгаручылары Россия Конституциясенә төзәтмәләр кабул итүгә бәйле рәвештә төбәк законнарын тәңгәлләштереп үзгәртү ягында. Исегезгә төшерәбез, төбәкләргә үз законнарын яңа федераль нормаларга туры китерү өчен 3 ай вакыт бирелде. Татарстан Дәүләт Советы рәисе Идел буе федераль округы закон чыгару җыеннары җитәкчеләре ассоциациясенең бу уңайдан Дәүләт Думасына мөрәҗәгать итәргә җыенуын искәртте. Да, мы можем приводить в соответствие и делаем это без федеральных законов, без внесения изменений в федеральные законы, то, что прямого действия эти изменения, скажем, по вопросам назначения прокуроров в субъектах Российской Федерации, по изменению положения дел конституционными уставными судами в субъектах Российской Федерации, еще ряд вопросов. Но есть такие, которые требуют обязательного, предварительного, до нашего рассмотрения, принятия федерального закона. Алар тылда бийек җиңү көнен якын айтты. Бәйрәм алдыннан Казан дары заводы хезмәт ветераннарын хөрмәтләделәр. Аларны предприятие музеена чакырдылар. Биредә тыл ветераннарының хезмәт батырлыгы тарихын кадерләп саклыйлар. Казан дары заводының туган көне икәү санала. 233 ел элек 24 апрельдә патша Екатерина 2 завод төзү турында указны имзалый. 2 айдан соң беренче дары эшләп чыгарыла. Совет чорында танылган заводның туган көнен май аенда химикларның һөнәри бәйрәме алдыннан билгеләп үтә башладылар. Заводның Бөек Ватан сугышында җиңүгә керткән өлеше бәяләп бетергесез. Фронтка артиллерия өчен 4 миллиардтан артык патрон, шулай ук самолет кораллары җибәрелә. Легендар катюшалар өчен дә снарядлар җитештерәләр. Ольга Павлова Думаның хезмәт, социаль сәясәт һәм ветераннар эшләре комитетында эшли. Шәй өстәле янында ул завод хезмәткәрләренә Казанга хезмәт батырлыгы шәһәре дигән мактаулы исем бирү турында сөйләде. Наказларны тыңлады. Дары ясаучыларның һөнәри осталыкларын буыннан буынга тапшыручы гаиләләр дә искә алынды. 233 ел эчендә биредә 120дән артык хезмәт династиясе эшләгән. Бер династиянең гомуми стажы 700 ел. Ветераннар әле дә киләчәккә ышаныч белән яши. Кайбер ветераннарның оныклары да заводка эшкә килгән. Алар һичшиксез предприятиенең хезмәт дуанын дәвам итә. Дары заводының Россия дәүләтенә хезмәт итү дигән өндәмәсенә тугры кала. Бүгенгә менә шулар, парламент хәбәрләре белән сезне киләсе атнада таныштырырбыз, ә бүгенгә сау булыгыз. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Татарстанлылар Бөек Ватан сугышында катнашучыларның фотосурәтләрен республиканың күп функцияле үзәкләре бүлекчәләрендә бушлай бастыра ала. Акция быел үлемсез полк нинди форматта онлайн яки офлайн узуына карамастан гамәлдә булачак. Бастыру өчен күп функцияле үзәккә мөрәҗәгать итәргә һәм ветеранның фотосурәтләрен, шулай ук аның турында белешмәләрне яки аның биографиясенең кыскача фактларын бирергә кирәк. Фотосурәтләр республиканың күп функцияле үзәгенең барлык бүлекләрендә кабул ителә. Әмма аларны Казанда гына бастыралар. Шуңа күрә әлеге хезмәткә билгеле бер вакыт кирәк. Әзер фотоны шул ук көнне алып булмый. Басмага заказ алдан эшләнә. Әзер фотографияләр форматы A4 дип хәбәр итә Татарстан Республикасы күп функцияле үзәкнең матбугат хезмәте. Татарстан эшмәкәрләренең Роспотребнадзорның Татарстандагы идарәсе белгечләреннән түләүсез консультация алу мөмкинлеге бар. Иртәгә 21 апрельдә республикада бердәм ачык ишекләр көне уза. Кызыксындырган сорауларны көндезге сәгать 2дән алып 4кә кадәр бирергә мөмкин. Казан халкына катнашу өчен экранда күрсәтелгән номерлар буенча алдан теркәлү узарга кирәк. Идарәнең территориаль бүлекләре телефоннарын Роспотребнадзор сайтында карап була. Коронавирус йогышы шигенми. Роспотребнадзор оешмасы мәгълүматлары буенча өлкән яшьтәге һәм хроник авырулы кешеләр ширгә тиз бирешә. Аларга аеруча сак булырга кирәк. Ә хастаханәләрдә авыруларны йоктыручыларны ничек дәвалыйлар? Кызыл зонада табибларның тынгысыз хезмәте турында киләсе язмада.
Саклавыч киемне 10 минутта киеп бетерергә кирәк. Киемдә бер генә ачык җирдә калмаска тиеш. Шәфкать туташлары миллиметрына кадәр скотч белән ябыштырып чыга. Республика йогышы авырулар хастаханәсенә керәбез. Монда районнардан килгән пациентларны кабул итәләр. Бу палатада 50 яшь узган эш ирад ята. Бер авыруны шәһәрдән китергәннәр. Барысы да тән температурасы, кан басымы югары күтәрелүдән башланган. Томография үпкәнең 25% зарарлануын күрсәткән. Вот так, типа, задыхался. Бу палатада Балтачтан ир белән хатын дәвалана. Хатын гел дугалар укый. Быел уразатларга җыенган. Йогышны бетерү өчен көн дәвамында препаратлар кабул итәргә кирәк. Аллаһа шөкер, бик әйбәт карыйлар. Малайларга барган идек, шуннан яртык мен инде белмибез дә даже каян эләккәнне дә. Башта үзем дә шаны бетмәгән, бу авырулар теге самый деле шулай бардыр дип инде. Файдасы булса маскасыз йөрисе түгел. Булай, Аллаһка шөкер. Һәр палатада эшәр кеше. Бу катта тернәкләрне үзүчеләр. Алар өчен иң авыр артта калган. Шулай да иркен итеп сулыш ала алмыйлар. Кирәк чакта кислород битлеге кулланалар. Тернәкләрне бүлегендә ятучыларның үпкәләре ясалма җилләтү аппаратына таштырылган. Күбесе симерү, пневмония, йөрәк авыруларыннан интегә. Ковид дигеше аларга куркынычлы. Шикәр диабеты белән авыручыларга бигрәк тә кыен. Кызыл зонадан соң ординатор бүлегенә керәбез. Табиблар авыруларны даими тикшереп тора. Пациентлар өчен дә, үз сәламәтлекләре өчен дә борчылалар. Без кешеләрнең ничек авыруын күрәбез. Ширне булдырмый калу өчен прививка ясату мөһим. Бездә дифтерия белән авыру очраклары юк. Кешеләр коронавируска каршы прививка ясатса, без йогышны җиңәбез. Вирусны җиңүгә ныклы адымнар ясалды. Вакцина сатучылары көннән-көн арта. Сәламәтлекне саклау өчен көндәлек саклану чараларын үтәүдә мөһим. Фанис Мөхәммәтов, Алмаз Хакимов, Айрат Каюмов, Татарстан яңалыклары. Хәзер авыл хуҗалыгы турында. Зәй районында кыр эшләре уңышлы бара. Шәшүдә 280 трактор эшли. Күпчелек хуҗалыкларда бу көннәрдә арпа чәчелә. Зәй шикәре хуҗалыгында 20 мең гектардан артык сабан культуралары чәчәсе бар. Заманча чәчү комплекслары ашлык чәчәргә генә түгел, ашлама да кертергә сәләтле. Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы дәүләт техник күзәтчелеге белгечләре комиссиясе техниканың чәчүгә яхшы әзерләнүен күрсәтте. Районда чәчүне 9 майга кадәр төгәлләргә ниятлиләр. Апрель – Тукай айы. Шул уңайдан республикада шигърият бәйрәмнәре, әдәби кичәләр, мәдәният һәм сәнгать көннәре уза. Быел Тукай премиясына тәкъдим ителгән кандидатлар арасында Марат Әмирханов исеме дә бар. Ул озак еллар Сөембикә журналының баш мөхәррир урынбасары булган язучы. Тукайның әнисенә багышланган Биби Мәмдүдә китабын үз акчасына чыгарып таратты. Тукайның әнисенә багышлап Мәрҗәни мәчетендә Коръән ашы уздырды. Марат ага шактый актив иҗтимагый эш алып бара. Премияга Казан йорт, Биби Мәмдүдә һәм Улуг Мөхәммәд китаплары тәкъдим ителә. Улуг Мөхәммәд ул бик көчле шәхес булган. 14 yaşında ул Алтынурда ханлыгының тахтына утыра. 18 ел шунда патша булып тора, хан булып тора. Һәм шуннан соң да төрле чыгышлар килеп чыгып, ул аннан китәргә мәҗбүр була. Биби Мәмдүдә китабында Марат ага шул чорны өйрәнеп Габдулла Тукайның әнисе язмышын ачыклап бирә. Биби Мәмдүдә безнең милләт анасы. Тукайның дөньяга килгән бик шәхес һәм бик катлаулы шәхес, бик каршылыклы шәхес. Ни өчен? Аны без мәктәптә укыганда да, дәреслектәрдә дә инде шулай шайлаштатты. Аны без күрә алмадык. Аны һәр вакыт читкә тибәргә тырыштык. Һәм аны инде теге менә шушындый хыянәт итеп күрә алдына китерәләр икән. Безне шулай өйрәттеләр. Ләкин бу һич тә дөреслеккә туры килмәйде. Ни өчен ул үзенең баласын кемнедер бер каршыкка калдырып кияүгә чыккан. Нигә ул аны үзе белән алмаган? Кайбер әдәбият белгечләре фикеренчә, Тукай шушы юлны кичмәгән булса, бәлки без белгән шагыйрь булмас та иде. Чын язучы, тарихи әзерләр язучы, тарихны тирәнтен белергә тиеш. Һәм аның әдәби сәләте булырга тиеш. Менә шул вакытта тарих та бар, әдәбият та бар, фәлсәфә дә бар, шәхес тә бар, аны язучы шәхес тә бар. Менә Марат Әмирхан менә шушы соңгысына керә.
Biz yaş çaqda Marat abi Emirxanov, alo yazışıdan birek bizden jurnalist idi, tanılgan jurnalist idi. O Sosyalistik Tatarstan gazetesinde ciddi işler başkara turgan jurnalist idi. Yazışı olarak o şahattırmasa sonrarak formlaştı deyip biliriz. Koyarsın Xuday Tağalanın bu bir özüne koya rahmetidir. Buna indi Marat abi edebiyatta ciddi eserler yazsın, ciddi hizmetler koysun için ona Xuday ömür vergen. Birinci hatta o bizning halkımızga, okuşumuzga bik de kerakli tarihi temaga, Tatar tarihine, Tatarның büyük zor şahsları tarihine bağışlangan, onlarga tagıyinlenen eserler icat etti. Şularını o bizning halkımızga, okuşumuzga yetkire. Hem bunday iş, bunday hizmet bizning ülken yazışımızның әлеге icatı mena kalsa o bik de ihtiramga layık. Затлы кешеләребез турында затлы китап Татар өйнең түрендә торса иде. Казан ханлыгы чоры турында әсәрләр Тукай бүләгенә бик лаек. Ләлә Зайнуллина, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Габдулла Тукайга багышланган күп санлы чаралар арасында флешмоб дигән заманча алым популярлашып китте. Чит төбәктә яшәүче татарлар Татарстан артистлары белән берлектә флешмоб форматындагы 2 клип әзерли. Ниндиләр икәнен хәбәрчебез Мөршидә Җиһан белешеп кайтты. Җиттереп бар ат казаныга. Флешмоб өчен Габдулла Тукай шигыренә язылган пар ат җырын сайлаганнар. Габдулла роле Рөстәм Асаевка тапшырылган. Без инде үткән елда Казан шәһәр филармониясе белән мондай флешмоб эшләгән идек. Быел инде международный әйләнә, халыкара. Шуңа күрә инде чын күңелдән мондай эшләрне чын күңелдән башкарабыз. Монда инде теге уйларга вакыт та кирәкми, уйларга да кирәкми, монда эшләргә кирәк. Чит төбәктә яшәүче татарларның да мондай чараларда беренче генә катнашуы түгел. Алар бик теләп бу эшкә җитди итеп алына. Чехиядән Кыям Курмакаев үзенә бирелгән кучер ролен бик тә ошаткан. Казанга! Үзбәкстанда яшәүче җырчы милләттәшебез Фирүзә Хайдарова да образга керергә тырышып, хәтта атка атланган. Пар ат җырына видеоклип әзерләүдә Татарстан җырчылары да бик күп катнаша. Бу клипта безнең инде җир шарының төрле илләрендә, төбәкләрендә дигән кирәк яшәгән татарлар катнаша. Бу инде бер яктан караганда дөресен дә безнең менә шушы төрле илләргә таралган татарларны берләштерү максаты. Шуңа күрә монда инде безнең Төркиядән дә бар, Чехиядән дә бар, Үзбәкстаннан да бар. Без гомумән үзебезгә бер шундый хәзер бит инде бик заманча чат төзү дигәнме, барыбыз да аралашабыз. Бер-беребезне белмидек, без бер-беребез белән таныштык, дуслаштык. Әлеге заманча чараларны Анталия татарлары оешмасы вәкиле Оксана Назарова башлап йөри. Ул инде аны беренче тапкыр гына үткәрми. Айруча безгә Татарстанның халык артисты Айдар Фәйзрахманов хәер хаклы. Һәр вакыт ярдәм итә дип рәхмәтләрен җиткерде. Шулай ук татар мультфильм төшергән әкияткә нигезләнеп, туган тел шигыренә балалар флешмобы әзерләнә. Мине Габдулла Тукай клипына катнашырга чакырдылар. Мин анда шигырь сөйлим. И туган тел, и матур тел. Әнкәмнең теле. Флешмоб форматында әзерләнгән пар ат җыры һәм туган тел шигыри клиплары тамашачыга 26 апрельдә тәкъдим ителә. Мөршидә Җиһан, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. 20 гасыр башында җәдид мәктәпләрендә дөньяви фәннәр укытуда татар хатын-кыз мәгърифәтчеләре. Мәгърифәт йолдызлыгы дип аталган халыкара конференциянең бер секциясе нәкъ менә шулай атала. Гомумән, әлеге тема интернат гимназиянең фәнни юнәлеше дисәк тә ялгышмабыз. Тулырак мәгълүмат хәбәрчеләребез язмасында. Шын татар кызы нинди булырга тиеш? Казанның 4-нче гимназия интернатында ел сайын мәгърифәт йолдызлыгы дип аталган халыкара фәнни-гамәли конференциясе үткәрелә. Ак калпак оешмасы исеменнән ихластан тәбриклим. Мәгърифәтче укучыларның мирасы хәзерге укыту барышында файдалану өчен тырышабыз дип искәртте фәнни-гамәли конференция кунакларын сәламләгәндә мәктәп директоры Тахир Гыйззәтуллин.
Әлбәттә, безнең 20-нче елның башыннан гына түгел, инде күптән үк татар халкы, төрки халыклар гыйлемгә тартылганнар, белемгә тартылганнар. Конференция гадәттәгечә секцияларга бүленеп узды. 10 ел дәверендә Мәгърифәт йолдызлары исемле проектыбыз эшләп бара. Безнең бит гимназиядә кызлар гына белем алгач, шуңа күрә безгә бу тема бик якын булып күренде. Татар мәгърифәт тарихы, татар хатын-кызлар мәгърифәт тарихы аерата да кызыклы һәм әз өйрәнелгән дип без аны санадык инде. Сезнең арадан да телебезнең галимнәре үсәр. Мәгърифәт йолдызлыгы конференциясында барлыгы 70 укучы катнашты. Минем өчен бу бәйге безнең татар милләтебез, татар телебезнең данын таныту, тарату өчен кирәк. Без татар булып, үз телебезне белергә тиешбез, үз телебез турында башка кешеләргә сөйләргә тиешбез. Һәм бу безнең иң мөһим бурычыбыз. Жюри фикеренчә, киләчәк шундый фәнни эзләнүләр үткәргән укучылар кулында. Минемчә, шушы мәктәп күләмендә генә түгел, бу татар дөньясы күләмендә дә бик әһәмиятле вакыйга шушы конференция үтү. Мәгърифәтнең тарихы яктыртыла. Ул балалар өчен бик файдалыдыр дип уйлыйм. Чөнки ул бик гыйбрәтле, бик күп сынаулар аша узган, бик күп киртәләрне үткән. Күп еллар дәвамында оештырылган конференция кысаларында татар хатын-кыз мәгърифәтчеләре һәм аларның тормыш юллары өйрәнелде. Искәндәр Гыймалдинов, Айрат Каюмов, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов, бүгенгә сезнең белән сау булашам. Исән-имин, сау-сәламәт булыгыз.